Assalamu алейкум, хайырлы кич дуслар. Кичке шәйләр артында Т инвестицияләргә керергә бер сәбәп булды бит әле. Роснефть компаниясеннән ниһаять дивидендлар килде. Күрәсендә минем ике портфель күрсәтелгән, балаларга дигән һәм дә ИИСта. Димәк, дивидендлар 2025 елда менә икенче тапкыр киләләр. Һәм дә хәзер дивидендлар баганасын ачам. Менә монда 17 июльдә реестр ябылды. Һәм бер акциягә 14,68 дигән дивиденд түләнде. Видео башында суммалар күренеп алды. Шулардан чыгып, инде менә дивидендларга бүлсәгез, Роснефть компаниясенең акцияләре миндә нинди күләмдә, нинди суммага икәнен санап чыгарып була, әгәр дә инде кызыксындырса. Шулай итеп, Роснефть дивидендлары килде. Һәм бүгенге яңалыкларга килгәндә, мин тагын бер компанияны карап узасым килә. Бу компаниянең акцияләре миндә бар иде. Алроса компаниясе. Бу компания табигый алмазларны чыгара. Һәм графиктан күренгәнчә, компаниянең акцияләре миндә бар иде, тик әзәзләп алардан арынырга булдым. Чөнки синтетик алмазлар белән чагыштырганда, аларның конкурентлык мөмкинчелекләре әзрәк дип таптым үзем өчен. Һәм дә асыл ташларга килгәндә, аларга аның кадәр исем китми, дөресен әйткәндә. Шуңа күрә бу компаниянең акцияләре минем портфельдән китеп барды. Һәм инде күрсәткечләренә килсәк, күрәсез, елдан ел алар яхшы якка үзгәрмәде. Керем һәм табыш кимеде, һәм дә акчалата менә монда күренә ниндидер үсеш. Хәзер анда кереп тормыйм. Бу яңалыктан мин хәбәрдар түгел. Тик соңгы яңалыкны караганда, бурычлары бераз кимәсә дә Алросаның, барыбер дә әле бурыч зур булып кала. Шуңа күрә бу компанияне үземнең портфелемә кертергә теләгем юк алга таба. Менә шундый яңалыклар бүген, дуслар, бүгенгә. Кичләребез ямьле булсын, шәйләребез тәмле булсын, керемнәребез, табышларыбыз хәләл булсын. Киләсе очрашуларга кадәр.